الإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة لسائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه البرات الكرام خصوصا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. Мақтаудан шүкір, әбедет зұрлау Аллах тәлегейіне қос. Ол бар, ол бір, ол хақ. Аның соңғы пейғамбары, сүйіклі бәндесі Мұхаммад саллаллаху алейхи вассаламға her daim салават шерифләр бізден ирешсә иде. Unutмасақ иде, аңа салават оқырған. Әлхамдулилlah, мүбәрәк болсын біздің бәйрәмебез, ғайетебіз. Шулай ук бүгін 1 сентябрь, ол білім бәйрәме деп санала. Һәм дә инде білім турында берничә фикер әйтсәк тә, бик яхшы, бик хуп булыр. Білімні Аллаһ Тәгалә тыймый безгә, киресенчә білімгә омтылырга куша. Һәм дә инде әгәр дә без дингә күз салсак, бөтен әйберне Аллаһ Тәгалә дөнья белән генә шикләми, яки ахират белән генә шикләми. Уларны дөнья белән ахиратка бүлеп чыга. Шуңа күрә дигән без әгәр дә бәхет сорыйбыз икән, фи дарайни дип сорыйбыз. Ике дөньяда да бәхет бир дип сорыйбыз. Чөнки әгәр дә бәхет бу дөньяда гына бирелсә, ахиратта бәхетсезлек булса, ни хикмәт, нәрсәгә кирәк бу бәхет? Әгәр дә бу дөньяда бәхет булмаса, ләкин ахиратта гына булса, шулай ук ничектер аяныч, ничектер бик матур булмас. Шуңа күрә дигән, хәтта без Раббана дуабызда да, дөньяда да, ахиратта да яхшыны сөйлибез. Шуңа күрә дигән белем дә безнең булырга тиеш ике дөньяга. Әгәр дә білім деген әйбер дин белән генә нитеп калса, шикләнеп калса, бу җүннегә китерми. Шулай ук, әгәр дә безнең белемебез дөнья белән генә шикләнеп калса, шулай ук бернинди яхшылык булмас. Сер түгел, бүгенге көндә дини наданлык дигән афат бар. Анысы бар. Халыкта гап-гади дип саналган, диндә белмәүе гафу ителми торган әйберләр бар. Аны һәр кешегә белергә кирәк, иң кимендә. Һәм дә Аллаһка шөкер, сәлат юк дип, хәтеребез юк дип, безнең зирәклегебез әз дип зарланырга юк хәл. Чөнки Аллаһка шөкер, менә иртә белән сөйләштек бит, кемгә карама югары белем бар. Кемгә карама берничә югары белеме бар. Шуңа күрә дигән теге дивана надан дип үзебезне атый алмыйбыз. Аллаһка шөкер, акыл иясе, бик тәзирәк дип саныйбыз үзебезне. Әлхәмдүлиллаһ. Шуңа күрә дигән дини мәсьәләләрне төшенер өчен әллә ни күп кирәк түгел акыл. Аллаһка шөкер, әз генә утырырга кирәк. Беребез дә туганнан бирле моны белеп тумый. Бөтен кешегә өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә Пәйгамбәр сәлләһу әйткән, син дә или белүче бул, или белемгә омтылучы, өйрәнүче, яки тыңлап йөрүче, яки хөрмәтләүче. 5нче булма. Димәк, ни дини әйберләрне белмим, белергә дә теләмим, тыңламыйм да, хөрмәтләмим дә бу әйберне. Менә шундый мин үземә хуҗа, үз белдегем белән йөрим, үзем белермен ничек җәннәткә кергә. Бу ярамый алай. Ярамый. Чөнки сер түгел, дин безгә өйрәткән әйберләрне без үзебез кинәт кенә йоклагандамы, анда өндәме уйлап чыгарып, яки үз башыбыздан барып җитеп булмый. Мисал өчен, әгәр дә син зирәкле башлы кеше икән, хәтта сиңа беркем дә аңлатмаса, ничек түбә ябарга. Әз генә утырып алсаң, уйласаң, барыбер аны очына кырыена чыгып була. Барыбер очлап, нитеп, менә дигән түбә ясап була. Бигрәк тә сәләтең булса әзмәс. Әллә нитеге артык сәләт тә кирәк түгел. Әз генә нитсәң, карасаң, айбрәтләнсәң, кеше нәрсә эшләгәнне, анда дөньяның ничеклеген карасаң, була барып җитеп. Шуңа күрә кабатлап әйтәбез, динебез безгә моны өйрәтми.
Ничек телисез, шулай эшләгез. Бөтенесе яхшы булыр. Главное, хәләл булсын, сез эшләгән әйбер. Әмма дин безгә өйрәткән әйберләр, ул бик мөһим әйбер, әйтәсе килгән нәрсә дип, безгә ялгышырга ярамаган мәсьәләләрдә Аллаһ Тәгалә үзе безгә җавапны бирә. Һәм әйтә: "Егетләр, кызлар, әллә кайларда йөрмәгез, адашып. Менә сезгә әзер җавап, бу мәсьәлә буенча." Димәк, җәннәткә керү өчен нәрсә эшләргә кирәк? Аны без әйтә алабыз: "Үзем карармын, үзем хәл итермен." Но безнең бит хәл итәргә вакытыбыз юк. Безнең бит 2, 3, 4 тормыш булса, теге яшәп чыгара. Без әйтерлек, менә беренче тормышны ничек туры килә, шулай яшәрмен. Ләкин бит безнең ялгышырга хакыбыз юк. Җәһәннәмнән котылыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Шулай ук безнең ялгышырга хакыбыз юк. Ярамый ялгышырга. Ялгышсак, аның кайтавызы бик аяныч булачак. Шуңа күрәдән Аллаһ Тәгалә чираттагы бүләк буларак безгә аңлата: "Егетләр, кызлар, менә шулай эшләгез, әмма тегеләй эшләмәгез. Чөнки файдасы да, зарары да сезнең үзегезгә генә тия." Әлхәмдүлилләһ, әйткәнемчә, монда утыручылар зарлана алмый, надан дип. Әлхәмдүлилләһ, шуңа күрәдән әзме күпме булса да, дини белемебезне үстерү буенча тырышырга кирәк. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم. سمع الدعاء. تشهد دعاء خلاص.